Артистлар ничек кенә менә замана белән бер адымда булырга тырышсак та, бәгырьдәгесе, үзәктәгесе аның үзгәрешсез кала. Мин инде яңалыкка омтылсам да, бәлки кайсыгыздыр беләдер, үз традицияләребезгә мин тугры кеше икәнне. Мин инде яңадан яңа җырлар иҗат итеп, аларны гына да башкара алам. Ләкин үзебезнең халык җырларына, классик әсәрләренә яңа сулыш өрүне, үземнең халкым алдында, бигрәк тә инде яшьләр алдында зур бурычым дип саныйм. Хәзер инде сезнең игътибарыгызга легендар җырчыбыз Илһам абый Шакиров истәлегенә аның репертуарыннан Сарман вальсы дигән җырыбызны кабат исегезгә төшереп узасыбыз килә. Кемнәр сүзләрен белә, бергәләп кушылып җырлашып утырыгыз. Тыңласынмы яшьлек хисләремне, Җырларыма кушылып җырласаң, Каршы төшмәссеңме йөрәгемне, Мәхәббәтем белән чорнасаң. Зур рәхмәт сезгә, Мәскәү!